Сәнәрмісіз, алармысыз келдім. Қабат Малышеваға бір айлық болған едім бетінде мен мұнда түгіл здоровье деген тапшыруға. Онсын Малышеваның клиникасында яздырғаннар еді. Қазір жить здорово деген тапшыру, оны яздыралы Останкинада. Міне атаклы 17-ші подъезд. Қазір көрсетем, нешек яздырылған бұл тапшыру. Шушы атаклы 17-ші подъезд 17-ші КПП турында нәқ 2 атны элек Останкино манарасына багышланган чыгарылышта сөйләгән идем. Bu binanı siz күпләр таныйсыздыр, хәтерлисезме? Төсле телевизорда эшләмәгән очракта нәкъ менә шушындыйрак сүрәт килеп чыга иде. Бу академик Королёв урамы 12-нче йорт. Минем күп кенә тапшыруларга нәкъ менә шушында хаттар да язганым булды. Менә бу Останкиноның 17-нче КППсы, территориясы бик зур, ләкин халык керә торган урыннар нәкъ менә шушы берәү генә 17-нче КПП. Бу юлы менә шундырак кыяфәттә килдем. Былтыр да шулай, былтыр дип әйтәм инде. Здоровье тапшыруына шулай киенеп килгән идем. Ләкин бик озак шикләнгән кирәк микән галстук алып килергә юкмы? Мен әйтәм, ярый, булсын дип, мин аны салып тордым рюкзакка. Монда килгәч, шишенә башлагач, безне каршы алган һәм тамашачылар белән эшли торган Алексей әйтә, синең менә андый аптырырга әйберең бармы дим. Менә шушы күлмәк, ягъни галстук дип әйтергә теләгән. Мен әйтәм, бар. Ayta kiyerdi, Malışeva şunda kıyafetini yaratады, yani галстук takkan kıyafetli irlerini elkip kilesi idim smoking, ile var smoking, lakin uzakına uyanıp durdum, gerek miken, yok miken, çünkü o smoking kiyeni şartta o tantanalara, şoralarga, kişki şoralarga kiyile turgan kiyim betinde. Şu an kırmaydım, yararında var bir kuşalıkına oturası bola. Шуңа күрә смокинг кию артык булыр. Менә мин шуны аңламыйм. Һәрвакыт иртә чакыралар, менә безнең шартта чакырдылар сәгать 12-гә, сәгать 1-дә башлана дип язганнар иде съемканы. Сәгать 12-гә мин бераз 1-2 минутка соңарып килгән, инде шул вакытта яза башладылар. Сез кайда дип. Мин әйтәм, хәзер берничә минуттан булам, чөнки белдерүдә язылган иде, соңармыйча килергә кирәк дип. Ахыр чиктә менә килдек, сәгать ничә? 2-нче 8 минут китте. Bir tulğandarak bizni uzata yürüyen Alexey isimli yigit әйтә, бар 30-40 минут йөреп килде. Белмим, не kadar шулай иртә чакыралардыр кешене, ну, видимо, тик подстраховаться итәр өчен. Менә монда күрәсезме, Останкино инде 9-нчы яңа елга әзер, чыршы да куелган. Менә монда урындык та бар. Менә шулай рәхәтләнеп, шатыр-патыр килә ул. Менә кызык. Монда халык йөри, бала чыга, күрәсең, экскурсиялар үткәрәләр. Мен ise şeylep aldım, hazır üskə minəm. Belki jiya başlarlar bizni. Нишләргә белмәгәнлектән кафега кирдем. Бер уңайдан сезне дә бәяләре белән таныштырыйм. Арзан дип әйтеп булмый. Тортларның берәр кисәге әнә 250 сумга җитә. Хәер, Мәскәү өчен мондый бәяләр норма булып санала. Кафетериядә менә алдым сочник, бер слойка с мясом, итләй бер дә ашыйсы килеп китте. Там менә капучино. Барлыгы бу миңа төште 340 сумга. Бу әле бернинди обед ашау түгел. Обед ашау аерым булачак. Гадәттәгечә Тишек ТВ сәхифәсендә мин бөтен тоткан һәм кергән акчаны саныйм. Әлегә суммасын әйтмим, күпме түләячәкләр. Ахырдан барысында акча санаганны ярата рубрикасында санарбыз һәм барларбыз. Вакыт менә хәзер 14 сәгать 19 минут, 2 сәгать ярым. Безне менә эшсез тоталар. Алып кергән кеше юк студияга, әйткән кеше юк студияга, артык-пыртык сорау бирсәң, дурфагына җавап бирәләр. Менә мин шуны аңлыйм дөрестендә, нәрсәгә халыкны аның ярый акчасын вәгъдә ителгән кадәр аны түләячәкләр, әйме? Ләкин менә улай эшсез йөрү шул кадәр ялкыта. Ниһаять, эшләр тирәсендә, ягъни 3 сәгатьтән соң студияга керү бәхете насыйп булды. Менә яңа ел чыгарылышына чакырдылар. Менә күрәсезме, әнә тегендә каяда тора Малышева, алар фикер алышалар, алдагы тапшыруга ничек әзерләнәчәген. Менә монда Кыш бабай да бар, Кар кызы да бар. Монда менә кунаклар. Шулай итеп, яңа елны без инде каршы алырга әзер. Да. Ну возьми, кусочек. Кагыйдә буенча студияда төшерергә рөхсәт ителми. Берәү төшереп утырган иде, Малышева ярамый дип кисәтү ясады. Ләкин мине бу туктатып калмады. Төшерүемне дәвам иттем. Уйламаган җирдән бер егет яныма килеп, бездә төшерергә ярамый дип кулыма кагылып алды. Телефонны кисәгә салдым. Тик шуннан соң да шыпырт кына
тагын берничә кадр ясап алдым. Студиядагы яңа ел матурлыгыннан һич аерылып булмый. Сезнең белән дә бүлешәсе килде. Ахырчы студияга мин электем бер 3 тулганнарыгыймы. Анда Алексей исемле егет бар. Ул тамашачыларның эшен эшли торган кеше инде безне каршы ала. Безгә анда без аңа SMS-лар җибәрәбез. Ул безгә җавап бирә, кайсы вакытка килергә кирәк, фәлән түгән. Ахырчы әйтә, әйдәлинар мен сине кертәм ди, анда халык бик күп. Малы шо чакырган үзенең студентларын. Менә шуңа күрәсең ул алдан уйланылмаган булган. Студентлар килеп, тамашачылар урынсыз калган. Мин Алексейга әйтәм, ничек гомумән шулай иртә чакыралар халыкны һәм менә шулай булай гына тоталар. Ул әйтә, син менә бу тамашачы буларак килүеңне эшкә караган кебек кара ди. Мәсәлән, менә минем смена 12-дән 6-га кадәр син киләсең, матур гына утырасың, студияга кергәндә, очракта да, кергән очракта да акча сиңа түләнелә. Син һәрвакыт әзер булып торырга тиеш. Шуңа күрә менә шундыйрак монда караш. Янәсе сиңа студияга эләкмәскә мөмкинсең. Төрле сәбәпләр аркасында кунакларга килергә мөмкин. Запись башланырга 5 секунд кала. Малаша меня карады да ерактан. Мужчина с трупоподобным лицом ди. Мин аптырап киттем. Монда тамашачылар арасында гел хатын-кызлар гына шуңа күрә мен әйтәм, минме дим? Да, вы ди. Янәсе мин инде кирәгенчә елмаймын. Но бит әле төшерә башламадылар тапшырды. Нәрсәгә мин инде әле җитмәсә безнең бит инде 3 сәгать ярым тоттылар. Эшсез әйме. Билгеле безгә акча түлиләр. Түлиләр икән, димәк без аны тулысынча эшләргә тиеш. Елмаерга да тиеш, кулда чабарга тиеш, ягъни нәрсә кушалар, шуны эшләргә тиеш булабыз. Монда мин аптырап киттем. Ярамый әйтеп елмайган булдым инде дурак шикелле. Монда тамашачылар белән эшли торган тагын бер кеше бар студияда. Аның исеме Надя. Бу тапшырны яздырып бетерделәр. Аның алдыннан мине атады бит инде с трупоподобным лицом дип. Шуннан соң Надя килде дә улыбайся ди. Мен әйтәм, әле төшерә башламадылар бит. Нәрсәгә мин елмаерга тиешсең? Барыбер, әгәр дә студияга кирип утыргансың икән, син елмаерга тиеш ди. Анасын әйтә, менә мондай кеше шикелле елмаеп утыр, сиңа бернинди претензия булмаячак ди. Ярый, икенче тапшырда шулай елмаеп утырган булдым инде. Икенче җиргә утырдылар, камерага якынрак Малышева карый торган игел, камерага караганда миңа да караган шикелле һәм игел ул камерага борыла икән, мин сразу теге авызына ярып утырган кыяфәт чыгарып утырдым, теге дурак шикелле көлгән булдым инде. Кирәкме, кирәк түгелме, әйтәм, ярар, претензиясы булмасын дип. Янында утырган бер кыз белән сөйләштем. Ул әйтә, бүген әле ярый ди. Бүген әле җиңел генә үтте ди. Кичә халыкка ничек бәйләнгәнен күрсәгез ди. Анда син трупоподобный йөзең, син вообще не живой, синең теге җирен килмәгән, бу җирен килмәгән дип. Короче, бүтән кешегә шундый комплимент куштырнак эчендә тизеп чыккан. Кичә бер монда кыз әйтә, легкий БДСМ булды. Ягъни бүтән кешегә эләккән, хәтта үзенең бер хезмәткәрен елатып бетергән дип сөйләделәр бүген. Хәтта безгә дә бер әйбер яздырдылар, янәсе анда халыкчыга сораулар бирә, Малышева теге җавап бирә. Янасың, уже тапшыруны яздырганнан соң без янәсе шул сөйләгән хатының сөйләве буенча үзебезнең реакцияны белдерергә тиеш. Ягъни канәгатьсезлек. Ул ниндидер бер ситуацияны сөйли, без инде булай баш чайкарга тиеш. Мин булай дип тә ниттем инде йөземне сытып, булай дип тә Малышева әйтә, сез нәрсә тегеләй булай башыгызны боргалыйсыз ди. Я тегеләй, я булай ди. Ул бит әгәр дә канәгатьсезлек белдерәсең икән, булай дип борырга кирәк бит инде башны. Мин булай әйтәм. Әйтә, сез нәрсә, болгарлар шикелле булай дип утырасыз штагы ди, башыгызны селкетеп. Мен әйтәм, сезнең хакка болгарин булырга да әзер дигәнем. Белмим, ошаттымы, юкмы? Янымда торган кызлар чырчу килә башладылар. Менә шу анасын халыкны яздыра башлаганда, ул тоже әйтә башлады. Юк, моны төшермәгез, бу вообще кызның тупое выражение лица ди. Ничек инде бүтән кеше алдында кыз балагаймы, менә шулай у вас тупое выражение лица, анасын берәүгә әйтә, это вообще самый худший вариант ди. Миңа әйткән булды инде. Вы народный артист России дип инде. Янәсе менә булай канәгатьсезлек белдергән, белмим, шаяртып әйтүе булдымы, җитди итеп әйтүе булдымы. Малышева тирәсендә һәрвакыт берничә кеше кайнашып йөри. Берсе алып баручының иренен буй, гримын яңарта, икенчесе исә башындагы һәр чәч бөртеген рәтләп тора. Бер караганда мондый мөнәсәбәтне аңлап та була. Беренче канал илебезнең төп каналы. Малышева һәм аның тапшыруы телеканалының йөзе кашы. Миллионлаган кеше карый торган тапшыруда бөтен нәрсә идеаль булырга тиештер ул. Ләкин кешеләргә кешечә мөнәсәбәт турында да онытарга ярамыйдыр бит. Аллаһка шөкер, бу көн тәмам. Акчаны бирделәр. Менә 1000 сум. Мин катнаштым барлыгы 2 тапшыруда.
Күні бойына смена түшкерлер дүр тапшыру. Келерге мүмкін болар еді. Күні бойына ертеңгі 8-ден менә кешке 6-га кадәр ничә сәгать була бу? 10 сәгать була, шулай бит? Ул чакта түләрләр иде 2000 сум. Менә бер смена катнашканга, ягъни инде бу 2 тапшыру бер смена 1000 сум. Шунда кызык кына монда лайфхаклар булды. Әйтик мәсәлән, монда тулысынча булар яңа елга кагылышлы чыгарылышлар булды. Әйтик мәсәлән, анда халык имештер сораулар бирде. Янәсе, әгәр дә нык исермәс өчен нәрсә эшләргә. Байтак кына киңәшләр бирелде, ләкин минем исемдә калганы ул да булса лимон кабарга кирәк икән. Менә әгәр дә лимонны кабасың икән, ул бераз менә исертүне бөтенләй түгел билгеле, бераз гына ул киметә икән. Менә шул ягы бар. Аннан соң һәрбер тапшыру күрәсең, алар яңа елга кала 2 атна кала башлар микән яңа ел чыгарылышларын һәр чыгарылыш саен аңлавымча менә милли республикаларга да мөрәҗәгать итәләр, ягъни яңа елны билгелибез милли төсмер белән дип. Без булганында чуашлар килгән һәм чуашларның кваска ошаган бер ичемлеге бар, аны китерделәр бер агачтан ясалган шүмешкә салып. Һәм беләсезме, анда табын янында табиблар җыелган, Малышева, алар ишеп алдылар шушы бер савыттан һәм җибәрделәр студияга һәм бөтен кеше шушы бер агач шүмештән шүмерде. Минемчә бу гигиена ягына бик дөрес нәрсә түгел, но мин теге кызык өчен инде ишеп алдым. Менә шул ягы булды. Аннан соң чуашларның безнең тутырмага охшаган ниндидер бер ризыгы бар. Шаран дип атаганбыз, төгәл хәтерләмим атамасын. Менә аны да безгә кисәкләп бирделәр. Шулай ук бик тәмле иде. Мин бушта уйлаганым тәмсездер дип, чөнки ул суп продуктлардан ясала. Ахыр чиктә тәме яхшы гына булды. Хәзер телевизион тапшыруга ничек эләгергә һәм акча эшләп булуы турында сөйлим. Тамашачыларны барлый торган махсус сайтлар һәм социаль фильтрләрдә төркемнәр бар. Кайсы тапшыруга нинди яшьтә һәм нинди кыяфәттәге кешеләр кирәклеге ачык язылган. Мин исә белдерүләрне Массовки.нет дигән сайттан кирип карыйм. Һәр тапшыруга ничек киенеп килү турында да акка кара белән язылган. Малышева очрагында классик киемнән киләсе дигән. Спорт костюмы ярамый, тәүбә. Итәк тездән астарак булырга тиеш. Үзең белән алмаш аяк киеме аласы. Хатын-кызларга бизәнеп килү мәҗбүри. Иренгә помада сөртмәгән яки начар сөртелгән очракта Малышева тамашачыга бәйләнергә һәм кисәтү ясарга мөмкин. Акча санаганны ярата дигән рубрикага да килеп җиттек. Шулай дип саныйбыз керемнәрне һәм чыгымны. Түләделәр 1000 тәңкә. Мин ашадым, башта хәтерлисезме, алдым капучино, ул тора иде 200 сум, һәм слойка белән сочник, алар тора 170 сум. Димәк, килеп чыга барлыгы 340 сум. Бу беренче аша. Аннан соң тапшыруны яздырганнан соң әйтәм, өйгә кайтып җитеп булмаса, ахрысы барыбер тагын ашап алырга кирәк дип алдым сэндвич. Тавык белән ул тора 210 сум, һәм капучино, тагын берне, капучино тора 200 сум. Менә димәк, без кушабыз 340 сумны һәм 410 сумны, килеп чыга 700. Һәм миндә калган димәк янда 220 сумны. Идә ятсам да бар ашар идем инде, ашауга китәр акча. Шуңа күрә кем әйтмешли, кәҗәс түгел мәзәге. Останкинаның шушы катында студиялар күп. Бер юлы әллә ничә тапшыру яздыралар. Әйтик, менә бу кешеләр поле чудеста катнашучылар. Якубович белән фотога төшсәк шәп булыр иде дип үзара сөйләшкәннәре дә ишетелде. Минем дә 5 ел элек поле чудеста уйнаганым булды. Якубовичның да дурфа кыланганы истә калган. Малышева белән Якубович бер чыбыктан сөрелгән дигән нәтиҗәгә килдем әле мин. Менә мин уйлап утырам әле, шул Малышеваның халыкны шулай дип мыскыллавын, әйме? Чакыргансыз икән халыкны яңа ел чыгарылышын яздырырга. Телисез икән халык елмайсын өчен, кул чапсын өчен, аны бит алай теге пычракка батырып әйтәсе түгел бит инде, әнә минем автобуста килде. Аны ягымлы гына сөйләшергә кирәк. Аңламыйм, наоборот, психологик яктан ягымлы итеп сөйләшсәң, халык та сиңа ягымлы итеп җавап бирәчәк. Менә моның ише чыбыркы методы белән түгел. Тапшыруны яздырганнан соң Малышева тотты да туфлиләрен салып, яланаяк йөри башлады. Менә минем артымда сезгә инде яхшы таныш булган Останкино манарасы. Ой, Малышеваның тапшыруына бу минем ничәнче бер 4нче килүем икән. 4нче килүем, ләкин моңа кадәр аның булай кыланганы булмады. Ну, халыкны мыскыллап, синең тупое выражение лица, син тегеләй, син булай. Ой. Мин беләсем, бераз гына име тагын бер әйтсә, мужчина с трупа нәрсә димә әле?
с труповидным лицом дейдіміз, қазір сөзінде ұныттым. Но мен ойладым, екінші тапқыр айтса, а вы свое лицо видели ме деп әйтіп, студиядан шығып кетсем нешік керек болар еді екен деп ойлаған. Но мен айтам, алай деп аңа жауап беруші һәм әйтуші белгілі жоқ. Бәлки болғандыр да, кім біледі, бәлки мында бек шындай экспрессивный бір кіші болғандыр, аңа тоже шолай деп жауап бере алған. Яры алай деп аңа бұтты әйтмәді. Ұзын сөздің қысқасы Тишек ТВ сәхифәсі шоның белән тәмам. Фикрләріңізні язығыз, мен малы шоның тапшыруларын қарайсызмы, юкмы, өзіңізге файда аласызмы? Медицинаның тапшырулары қазір бір малы шоны қылғана түгіл бет, башқа каналларда да бар. Россия бір каналында бар, башқа түрлі каналларда. Менә алар да қарайсызмы, һәм малы шоу белән чагыштырганда, ол мен Россия телевидениесінің медицина тапшыруларының кайсысы сезнең күңелегезгә хуш килә. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз.